Хәерле көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Инде соңгы вакытта дип әйтим, бу чынлыкта шулай. Бик нык популярлашып киткән җырларның авторы Гөлүсә Шахбан. Хәерле көн, Гөлүсә. Хәерле көннәр, исәнмесез. Гөлүсә, мин сине шактый вакыт беләм. Һәм иҗатыңны күзәтеп барам. Менә иң беренче минем кулга кирип килгән синең шигырен. Мин аны беренче китабымда да керткән идем, Закир белән интервью эшләгән вакытта. Әгәр күрсә синең күзләрең дип аталган шигырь. Мин ул шигырьне укыганнан соң мин шаккаткан идем. Ничек итеп менә шушы бөтен күңелдә булган хисләрне шигырь юлларга яза алды икән дип. Һәм менә очрашуыбызга шактый бер 15 еллар вакыт узгандыр аннан соң. 15 кенә ел түгелдер, 20 еллап бардыр. Ул вакытта Алиса юк иде әле. Хәзер аңа 16 яшь, шулай бит. Менә шушы вакыт içinde син шактый бик күп җырлар язган. Менә күңел халәтеңне һәм хатын-кызлар әйтергә теләгән барлык халәтне шигъри юллар белән тамашачыларга җиткерә ала торган шагыйрә булып үсеп җиттең дип әйтергә кирәк чын күңелдән. Һәм моның нәтиҗәсен Алла бирсә без синең концертында күрәчәк. Без матур итеп, әйдә иң беренче башлап китик әле синең иҗат юлыннан. Менә кулыңа каләм алып, шигырь язарга сине нәрсә тәрбия бирде сиңа? Мин чынлап торып Закир белән яши башлаганнан соң шигырьләр иҗат итә башладым дип әйтә алам. Мәктәп чорында да минем шигырьләр языла иде. Ниндидер балалык, ниндидер менә шундый менә мәктәп чорында мин аны бөтен җирдә әйтәм. Афганистан чорына туры килде безнең балачак. Безнең авылга да бик күп табутлар кайтты. Һәм шуңа багышлап язылган шигырьләрем бар иде минем. Мин хәтерлим, ләкин мин аларның һәр кайда икәнен белмим. Ул менә язылган, солдат сәламе, солдат каләме, әни кайгысы дип менә шундый итеп язылган. Бала гына булсам да йөрәк аша үткәргәнмен мин шул проблемаларны күрәсен инде. Шуларны уйлагач, мин әлдә менә шул проблемалар йөрәктә ничектер тагын бер кат яңарып киткән төсле була, шул вакыттагы кичерешләр. Һәм шулай итеп бераз гына шулай шигырьләр язылган мәктәп чорында һәм чынлап торып Закирга чыккач, гашыйк булгач, бу минем мәхәббәтем чынлап торып гашыйк булу Закирга. Шуннан соң минем бу зур этәргеч булган минем шигырьләр язылуыма. Шуннан мин шигырьләр яза башлаганмын. Гөлсем, менә һәрбер язган шигыреңне җыеп барасыңмы? Минем менә һәрбер шигырем, бәлки кеше ышанмас, ул минем менә шундый бертек шикелле, берсе генә югалса да минем тын йокларым кача. Мин аны эзлим күңелем белән, кая гына куйдым икән. Яңадан, киридән шул шигырьне язып карарга маташам, ләкин ул булмаячак. Менә ул миңа, минем бер генә шигырем югалса да, ул миңа шуның хәлек зур бер трагедия шикелле. Менә хәзер бит инде синең чыккан иде кабатланмас безнең сөюләр дигән менә шундый матур шигырьләреңне туплаган шигырьләр җыентыгы. Монда Алиса бәләкәй. Әйе, бу минем иң беренче китап җыентыгым. Ул миңа бик кадерле. Мин аны һәр вакыт әйтәм, ул миңа шундый кадерле. Без аны 2000 тираж белән чыгарган идек, ләкин ул безнең таралып та, сатылып та, бүләк тә ителеп бетте. Шуннан соң бик күп сораулар килде, китапларыгызны каян алырга була дип. Ләкин минем үземдә дә бер тектә калмау сәбәпле без Закир белән яңадан 2000 тираж итеп кабатладык бу китапны. Әле дә бик күп сорыйлар, бик күп язалар, бик күп сорыйлар, урамнарда туктатып сорыйлар. Үзебезнең якларда да сорыйлар, бөтен җирдә, концертларда да сорыйлар. Шуңа күрә без моны кабатладык. Һәм минем хыялым, менә Худайның рәхмәте, икенче китабымны да нәкъ шундый кичкенә генә итеп, матур гына итеп чыгарасым килгән инде, нәкъ шундый итеп, менә бүген китерәләр, шалтыраттылар, бүген китерәләр 2000 тираж белән. Күңел эртерлек сүзләр бар дип яздым, атадым ул китабымны. Анда өр-яңа китаплар, шигырьләрем һәм хәзер җырлана торган җырларымның сүзләре дә шунда кертелгән. Бик матур китап, Алла бирсә. Булачак укучылар, синең иҗатыңны яратучылар. Яратучылар, әйе. Гөлүсә, кулыңа китап алдың, әйдә менә шушыннан үзеңнең күңелеңгә хуш килгән бер шигыреңне укып күрсәт. Аларның барысы да кадерле, барысы да якында, чөнки алар барысы да синең үзеңнекеләр. Синең күңелдән үзелеп төшкән шигъри юлларында. Ярлар табып була парлар, сине аңларда ятабылсын. Син яраткан сигән кешеңнең дә йөрәгендә утлар кабынсын. Ярлар табып була парлар, гомер юлын булсын үтәрлек. Син адашып калсаң ялгыш кына, сабыр итеп сине көтәрлек. Ярлар табып була парлар, уйлар бер булуы бик кирәк. Уйлар бер булып та кайчагында, уйлар бер булуы бик сирәк. Ярлар табып була парлар, жаннар кир булуы бик кирәк.
Таңнар бер булып та кай чагында серләр бер булуы бик сирәк. Ярлар табып була. Табып була парлар. Ихласлыгы кирәк күңелнең. Минем ярым, минем терәгем ул. Шуңа бәхетле дә бүген мин. Амин шулай булсын, шулай дип яшәргә язсын Гөлүсә. Әлбәттә, синең менә шундый шигъри китаплар, мәхәббәткә багышланган шигырьләр җыентыгы чыгу, монда Закирның өлеше зур, син әйтеп киткәнчә, һәм синең шагыйрә булып формула шунда, аның роле зур дип беләсеңме? Әлбәттә. Мин моны күп җирләрдә әйткәнем бар. Мин халыкка Закир Шагбанның хатыны тормыш иптәше буларак күбрәк кызыклыдыр дип уйлыйм мин. Шагыйрә буларак кына түгел, менә Гөлүсә Шагбан, Закир Шагбанның тормыш иптәше, нинди кичерешләр белән яши икән, күңелендә нәрсә икән дигән сораулар белән кызыксына халык минем белән дип уйлыйм, бу минем үземнең фикерем. Гөлүсә, менә Закир Новосибирск өлкәсеннән бит инде улай бит. Без шактый еллар элек булган идек аның туган авылында да. Халкым минем тапшыруын төшергән вакытта менә безнең Закир Шагбан безнең авылдан дип авылдашларның шундый горурланып әйтүләре, ул бит инде үзе бер менә безнең эчендә без Закирны белгән кеше буларак әйбит. Һәм инде татар дөньясына танылган җырчы буларак. Аның туган авылында булу безгә дә рәхәт булды. Менә Закир безнең авылда шул дип әйтүләре. Менә туган якларына барганыгыз бармы? Без бит инде хәзер күршегә кергән дә вакыт юк, заманда яшибез. Безнең һәр вакыт аңа сәбәп бар. Дөнья мәшәкатьләренә сылтыйбыз да без. Каядыр бара алмауларына, күрешә алмауларына дөнья мәшәкате дибез дә, шуның белән тәмамлыйбыз, ләкин кайтырга тырыша Закир. Еш булмаса да, 3 елга бер, 2-3 елга бер менә шулай кайтабыз, икәү дә кайтабыз, үзегенә дә кайтып укытып, Коръән ашлары уздырып килде. 1 ел элек Закир, минем мөмкинлегем булмады. Үзе дә кайтып бирергә тырыша. Һәм әлбәттә аралашып яшиләр, якыннары белән, туганнары белән һәр вакыт элемтәдә. Шуңа күрә очрашып яшәргә язсын димен инде мин. Амин шулай булсын. Закир инде хәзер инде Закир бу якларга үзе безнең Татарстанга килүенә дә бик күптән булганга, аңа инде хәзер бу якларда туган як әлбәттә кадерле, якын, тарта. Ләкин ул бу якка яләшкән бит инде, монда дуслары, монда якыннары. Аралашу монда бара хәзер. Монда бара, эше монда. Гөлүсә, син бит инде Аксубай районыннан. Аксубайда бик якын түгел. Исәпләп карасаң километр узакка китә. Ләкин шулай булса да менә сиңа туган нигез, әнигә багышланган шигырьләрең бар бит инде. Мин шаккатып тыңладым сине, әнием белән бергә төшелгән клибыгыз да бар. Менә шундый матур шигырь. Әнисе булмаганнарга дуга булып, әнисе булганнарга әниләргә озын гомер теләп, менә шул матур шигыреңне укалы бүген синең авыздан ишетик әле шуны. Ул Гөлназ минем яңа китабымда ул монда юк. Башка шигырем бар да бит әниләргә багышланган. Турында менә Әнкәй җаным дигәнне укып үтәсем килә. Әлбәттә әниләр бик кадерле. Менә яши, гомер итә, тагын да ныграк инанасың. Әти-әниләргә әни дигәч, минем шундый шигырем дә бар. Әни дигәч, әткәй күз алдымда, әти дигәч, әнкәй янымда. Шуның кебек менә әни турында сөйли башласа, минем күз алдымда әти тора. Әтине телгә алсам, минем әлбәттә әни күз алдымда, шуңа күрә әни турында шигырь уксам да, минем күңелем белән әти дә шунда. Шуңа күрә исән-сау булсыннар, һәммәбезнең дә әти-әниләр исән-сау булсын. Әгәр юк икән, киткәннәр икән, без аларга дога биреп, җибәреп ятырга тиеш. Алар безнең өчен шатланып торсыннар, аларның йөзләренә кызыллык китермичә яшәргә насыйп итсен. Амин. Әнкәй җаным, җирдә яткан сары яфракларны җилләр куып юлга тарата. Бер күтәрә зәңгәр биеклеккә, юж җиргә салып елата. Сиңа да бит, әнкәй, язмыш җиле, һич кагылмый гына үтмәгән. Синең дә бит шәшләреңнән сыйпап, гел битеңнән генә үпмәгән. Күтәргәндер кайчак зәңгәр күккә, җиргә салып бәлки изгәндер. Сары яфрак төсле сагышларны еллар итеп җепкә тезгәндер. Ә син, әнкәй, һәр чак горур булдың. Йөзләреңнән шатлык китмәде. Изге эшләр бик күп кылдың җирдә. Узган гомер зая үтмәде. Син үстергән бакча гөлләребез. Бер улкайың, әнкәй, 2 кызың. Төрле хәлләр булыр, тик шулай да кызартмаслар алар синең йөзең. Үзең салган гадел сукмактан син бик күпләрне, әнкәй, әйдәп бардың. Бик күпләргә, әнкәй, бу тормышта изгелеккә таба юллар салдың. Маңгайыңа буразналар итеп үткән еллар юллар салганнар. Боршу мәшәкатьләр шәшләреңә акбәс булып сибелеп калганнар. Менә әниле булып яшәү рәхәттер Гөлүсә. Үзең бала итеп хис итәсеңме үзеңне? Аны
сөз белән аңлатып булмый, Гөлназ. Менә һәр вакыт әнинең җылысын тоясы килә, менә һәр вакыт әни янында буласы килә. Әни янына барып, менә тәмле ризыкны ашап туймаган шикелле, аны туеп булмый. Кайтасың, китер вакыт җитә, күңел туймыйча кала. Шундый чаклар бик күп. Мин үземне бик бәхетле дип саныйм. Чөнки минем әти дә, әни дә, Аллага шөкер, менә Ходаема мең рәхмәт, исән саулар, бергә каршы алалар. Әти өчен әни бар, әни өчен әти бар. Алар турында сөйли башласам, минем күзләремдә яшь тула. Шуңа күрә исән сау булсыннар. Исән сау булсыннар. Менә сезнең мәхәббәт җимеше Алиса үсеп килә хәзер. Ике иҗат кешесеннән туган бала буларак, аның иҗатка мөнәсәбәте ничек? Тартыламы иҗатка? Без икебез дә Закир белән иҗат кешесе билгеле, ләкин безнең кызыбыз скрипка мәктәбен тәмамласа да, әтисе белән концертларга йөрергә яратса да, кеше арасында булырга тырышса да, аралашуны якын итсә дә, ул нишләптер менә җир кешесе, хыялы кеше түгел ул. Аны сәхнәгә менгезеп, халык алдында чыгыш ясату бер ниндидер бер зур эш безгә. Аны андый адымга җибәреп булмый. Шуңа күрә минем бер генә теләгем, җәмгыятькә файдалы кеше булсын, безнең йөзебезгә кызыллык китермәсен, мәрхәмәтле булсын, әбиләр безнең электән әйтә торган сүз тәүфикле булсын. Амин, әйе. Игелекле бала булсын, мин аны сизеп торам. Ул бик нечкә күңелле, һәрбер кешегә ярдәм итәргә генә тора ул менә. Синең кебек. Белмим, менә үземә ошаган, инде әтисенә дә ошаган, ләкин ул менә шундый ярдәмчел, бөтен кешегә ярдәм итәргә генә тора. Шундый ягы миңа бик ошый. Әгәр күңелендә кешенең изгелеге бар икән, ул өметле. Амин, шулай булсын, Гөлсә. Исән сау, тигезлектә үстереп, менә аның рәхәтен тотып яшәргә ясына сезгә. Амин, инде бәхетләренә сине яшәргә. Әйе, Гөлсә, менә соңгы вакытта бик популяр җырлар бар, бик популяр җырлар. Ахырдан аның авторлары күп очракта яңрамый бит инде. Авторы кем икән дип карасаң, аның сүзләренең авторы Гөлсә Шахбан була. Чын мәгънәсендә әйтәм, мин менә гади тыңлаучы буларак сүзләргә игътибар итәм. Бәлки минем теге туган телемә булган мөнәсәбәттер, туган телемне яратудан да килә торгандыр инде. Сүзләрең әйбәт, синең шигыреңнең сүзләре әйбәт, күңелгә үтә торган һәм алар төгәл итеп язылган шигырьләр. Менә бүгенге көндә иң популяр җырың дип кайсы җырыңны саныйсың? Гөлназ, менә шул җыры минем иң популяр дип кайсындыр әйтәсем килми. Ләкин менә минем бөтен җырларым да популярны, Гөлназ. Әйе шул. Шуңа күрә мин шуның әйтәсем килә, менә хөрмәтле безнең җырчыларыбыз, без яратып тыңлый торган җырчыларыбыз, сәхнәдәме ул, кайда гына булса да, алар авторларын әйтсеннәр иде. Бу авторларга бер яктан авторларны хөрмәт итү булса, синең үзеңә җырчы үзен хөрмәт итә, үзенең дәрәҗәсен күтәрә. Бу артистның ни дәрәҗәдәге артист икәнлеген күрсәтә. Әгәр менә минем Закир бөтен җирдә дә һәрбер автор турында сөйли, һәрбер авторның автобиографиясын да сөйләргә мөмкин. Аның белән кагылышы булган нидер вакыйганы да искә алып үтәргә мөмкин. Әгәр бу дөньяда юк икән, ул авторлар аларга дуа булып барсын дип якты итеп искә алып үтә алаларны. Шуңа күрә ул артистның дәрәҗәсен, биеклеген күрсәтә. Моны искә алсыннар иде артистлар. Әлбәттә, әлбәттә. Менә бүгенге көндә ничә җырың бар? Мин алай санап әйткәнем юк инде. Минем бардыр инде 20, бәлки 25ләп җырым бардыр. Ләкин алар минем бөтенесе дә халык күңеленә барып җиткән. Нишләп ул халык күңеленә барып җитә дип сорасаң, Гөлназ, ул минем шигырьләрем берсе дә заказга язылмаган. Алар менә минем шундый вакытларда йөрәгемнән, күңелемнән ярып, менә шулай итеп телеп чыккан шигырьләр алар. Йылы-йылы язганы бардыр, бәлки шатлана язган шигырьләрдер. Бәлки ул шуңа күрә дә ул җыр булып халык күңеленә барып та ирешәдер. Ул бит күңелдән чыккан гына кешенең күңеленә барып җитә диләр. Бәлки шулайдыр дип уйлыйм. Гөлсә, менә җырның бит инде көй авторы була, сүз авторы була һәм башкаручысы була. Көй язучыга ничек барып җитә синең җырларың, шигырьләрең? Минем бу төрле очракта төрлечә, әлбәттә. Минем очракта миңа җыр булып, җырчы җыр булгач кына миңа җибәргән очраклары булды. Менә Рифатның күңелләр терлек сүзләр бар дигәнен җырны миңа Рифат җыр буларак җибәрде дә, мин инде аптырап киттем. Минем шигырем шундый күптән 5-6 ел элек язылып, каядыр шунда онытылып торган шигыремне Ферзар абый Мортазин эзләп табып, шуны күреп, күңел күзе белән, шуны җыр итеп күреп, шуны кешесенә тапшырып, Рифат шундый матур итеп җырлап, ул менә хәзерге көндә бик күпләрнең яратып тыңлый торган җырларның берсе булып китте. Һәм мин үземнең китабымны да шул сүзләр белән
атадым икенче китабымны. Күңелләр терлек сүзләр бар һәм җыр концертымның программасында шулай дип атадым. Чөнки бу минем китабыма гына кагылышлы түгел, чөнки менә хәзерге заманда менә бер җылы сүз җитә. Менә бер җылы сүз күңел эртергә мөмкин. Бер җылы сүз күңелне катырырга мөмкин. Шуңа күрә менә күңел эретерлек сүзләр бар. Күңелне ниндидер менә нәрсәдер биреп эретеп булмый, ә менә шул җылы сүз белән эретеп була. Шуңа күрә бер-беребезгә матур сүзләр, җылы сүзләр, рәхәт сүзләрне жәлләмәсәк иде, елмаюларны жәлләмәсәк иде дип телисе килә менә минем безне тыңлаучыларга. Гөлсем, менә шушы урында әңгәмәне бүлеп, әлеге клипны карап китик, Латифа Зарипов башкаруында, аннан сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Бик рәхәтләнеп. Уйнап кына әйткән сүзләр бар. Уйламыш әйткән сүзләр бар. Уйлап, ләкин чынлап әйткән сүзгә тешне кыса-кыса түзгәне бар. Күңел эретерлек сүзләр бар. Ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек. Инде кешешләр барды. Торулы. Күңел эретерлек сүзләр бар. Ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Тапшыруыбыз дәвам итә. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта бик күп популяр җырларның авторы. Ансында өстәмәле Закир Шахбанның хатыны Гөлүсә Шахбан. Гөлүсә, менә син хәзер зурлап концертка әзерләнәсең. Әйдәмләр шул концертның программасы белән кыскача бөтенесен әйтеп бетермик. Кыскача кайчан, кая була, улай тигәле тамашачыларга. Гөлназ, менә кем беләндер кичә сөйләшеп утырдык. Син кайсы яктан дип сорасаң, мишәрләр иң беренче итеп мин мишәр дип әйтә ди. Менә ул каян икән әйтмим, мин мишәр дип әйтә ди. Нәрсәлектән икән ул ди. Менә миндә шул мишәрлегем белән бик зурлап үткәрәсем килде. Шундый дәрәҗәле итеп, матур итеп үткәрәсем килде. Ул минем мишәрлектер димен. Әйбәтләп әзерләнергә тырышам. Бөтен яклап матур булсын, бөтен кешенең күңеленә хуш килсен, кеше рәхәтләнеп ял итеп китсен. Анда шигърият та булачак, анда юмор да булачак, анда җыр бик күп булачак. Бик матур, анда сюрпризлар да, көтелмәгән җырчылар да булачак, анда кешеләр дә булачак, анда безгә үрнәк алырдай кешеләр дә булачак. Әгәр кемдер шул концертка кирәк икән, ул аннан һич шиксез үзенә шуның дәрәҗәдә энергия, шуның дәрәҗәдә рәхәтлек алып кайтып китәр дип уйлыйм, чөнки мин шуның өстендә эшлим. Мин ул концертны үзем тамашачы буларак күздә тотып эшлим. Менә мин нәрсә күрергә теләр идем үземнең концертымда дип эшлим. Шуңа күрә аның бизәлеше дә бик матур булачак. Анда бернинди кирәкмәгән сүз дә булмаячак. Кирәклегенә менә бик матур итеп булачак ул концерт. Һәм әлбәттә минем шигырьләрем белән дә үрелеп барачак. Минем яшәүшем белән, минем турында серләр дә ачылачак. Мәхәббәт, җаваплы мәхәббәт, җавапсыз мәхәббәт символларына да кагылып китәчәк без. Һәм безнең әлбәттә минем сүзләргә язылган бик күп популяр җырларны җырлаучы бөтен артистлар да киләчәкләр. Мин аларга бик рәхмәтле. Алар һәр вакыт минем белән элемтәдә, һәр вакыт аралашып яшибез. Мин аларга һәрберсенә дә уңышлар телим. Мин алар алдында башымны иям. Алар мине үстерүчеләр, алар миңа канат бирүчеләр, минем җырларым, минем канатларым дип мин гел кабатлыйм, Гөлназ. Гөлүсә, Закир үпкәләми, мен шундый матур җырны менә бу артистка биргәнсең. Аны мин дә җырлый алган була идем дигән үпкәләүләр ишетелмиме сиңа? Юк, менә үпкәләми. Ләкин мин Закирга әйттем, әйдәле Закир, менә минем сүзләремдә инде бер сихри көч бармы микән әллә? Әйдәле сиңа бер җыр язып карый әле, бәлки ул матур булыр дип Закирга "Син минем иң соңгы сөюем" дигән шигырьгә Риваль Хисматуллидан ки яздырдык та Закирга бердем. Менә Гөлназ, әллә Аллаһ Тәгаләнең "Амин" дигән җиренә туры килдеме шунда? Шул җыр халыкның яраткан җырына әверелде дә куйды. Бөтен кеше шуны тыңлый, ярата, рәхмәт әйтә. Хәтта Салават абый да Үз репертуарын алды, үзе шалтыратып, бездән сырап, җырлыйм әле, бигрәк минем күңел халәтемә туры килә, рөхсәт итегезче бер җырлыйм әле дип сорап алды Салават абый. Бу минем өчен тагын бер адым өскә күтәрелү, минем иҗатыма бәя дип кабул иттем мин һәм Аллаһ Тәгаләмә әлбәттә мең рәхмәт. Гөлүсә, синнән тагын бер матур шигырь. Син укытып кына торасы килә бит. Автор бәрбез үз шигырен теге үз йөрәге аша үткәреп укуы, ул тамашачыга, караучыга да тизрәк барып җитә миңа калса.
Үтәр өчен юлымдагы киртәләрне мин кеш алып яшим күкләрдән. Тормыш юлын дөрес үтәр өчен үрнәк алам әле күпләрдән. Елар чакта шулай елмаерга тормыш мине үзе иретте. Тик аз гына йөгәнлесе иде, ярсы типкән йөрәкне. Тормыш мине үзе иретте шул, һәр җөмләне сайлап сөйләргә. Усаллыгым юк шул кайберәүләр, мишәр кызы усал диләр дә. Үзгәртергә иде бераз гына без барасы тормыш юлларын, ныгытасы иде күңелләрнең изелергә торган кылларын. Мин ризамын, кайчак шәшләремнән җилләр генә назлап үтсә дә, әзер инде мине киләчәктә тормышымда ниләр көтсә дә. Үтәр өчен юлда киртәләрне мин кеш алып яшим күкләрдән. Тормыш юлын дөрес үтәр өчен үрнәк алып яшим күпләрдән. Шундый матур шигырь, бөтен кешегә кагыла торган шигырь бу. Әле уйлап торам, менә минем киләсе елга юбилей, шушы шигырьне укырга була икән дип. Монда Гөлназ кайсы шигырьне алып уксаң да була, бәлки әле үзеңә атап та язырмын. Алла бирсә. Алла бирсә. Гөлүсә, менә син әйттең, икенче китапны Алла бирсә кулга алабыз бу атнада. Или бүген, или иртәгә. Бүген кич Алла бирсә. Менә ул китапка бу җыентыктагы шигырьләрең кердеме? Гөлназ, мин аны яшерә алмыйм. Мин инде шигырьләрне анда кертем, җыр булган шигырьләрне кертем. Чөнки менә әле монда булганда алар җыр булмаган. Алар хәзер җыр булып, халык күңеленә барып җитеп, популярлык казангач, аны кеше укый, җырлар дип. Шуңа күрә мин аларны сайлап, җыр дип, авторларын язып, бу китапка кертүне кирәк дип таптым. Шул максат белән генә кертем мин аны. Шигырьләрем җитмәүдән түгел. Именно кешеләр әгәр бу җырларны укысы килә икән, бу җырларның сүзләрен эзлисе килә икән, шул китаптан эзләсеннәр, икесендә дә булсын дип керткән шигырьләрем бар, җырлар гына. Ничек барышына вакыт табасың? Син Гөл Закир белән әйбит. Гел бергә концертларга да җырыйсыз. Гаилә дә бар, башка эшләрең дә бар, шигырьләр дә язасың. Менә һәр концерт белән мәш килеп чыгып бирәсең. Ничек вакыт табасың? Мин беләсеңме? Вакыт җиткерәсең. Мин Аллаһ Тәгаләгә ышанам, бик нык ышанам. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булсаң, әгәр Аллаһ Тәгалә сиңа биргән һәр нәрсәгә рәхмәт белән җавап бирсәң, ул сиңа тагын да ярдәм итә. Мин шуңа ышанам, һәм мин моны тоям. Минем әти-әнинең догасы мине йөртә. Әни миңа һәр вакыт кызым укыдым, кызым сиңа теләк теләдем дип кенә торалар. Әти дә җомга намазларына барган сайын кызым сезгә теләкләр теләдем дип кенә тора. Мин аларны тоям, җаным белән, күңелем белән тоям, аларның догалары йөртә. Һәм мин шундый җиңеллек белән бөтен нәрсәне эшлим. Менә син әйттең, авыл ерак, 250 километр безнең авыл. Мин шунда атна сайын кайтам. Рульдә атнасына 2 тапкыр да кайтырга мөмкинмен мин. Һәм миңа Ходай ниндидер җиңеллек бирә бөтен эштә. Шуңа мин тагын бер кат Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтлемен. Шулай итеп кайнап яшәргә язсын. Әз генә булса да милләткә хезмәт итәргә язсын димен Гөлназ. Гөлүсә, менә яшен батырын түгел, менә Закирне гаиләдә ничек кабул иттеләр? Синең менә бу адымга баруыңны. Гөлназ, менә ул һәрбер хатын кыз, һәрбер әти-әни баласын бәхетле итеп күрәсе килә. Әлбәттә, теге үзең әйткән сүзне кабатлыйм, бу беркемгә дә теге сер түгел, Закир бит инде күрми, тормыштан күрми торган кеше. Әлбәттә, теләсә кайсы әти-әни баласын кемгәдер кияүгә биргәндә, тормышка биргәндә, ул сау-сәламәтме, мөмкинлеге шикләнгәнме, ул баласының булачак иренең кем икәнен яхшы яктан күрәсе килә. Нинди генә халәттә булса да каршы булырга мөмкин теләсә кайсы әни, һәм әти дә әлбәттә. Бу чиракта да безнең әни белән әтидә берникадәр каршылык булды. Алар инде үзләренчә күз алдына китергәннәрдер. Менә күрми торган кеше. Мин инде әнинең бик елак кына шундый, сабыр гына шундый, Хисле генә баласы. Нишләп бетәр инде бу балакайым булай да елаудан туктаганы юк дигән. Әни инде борчылгандыр әлбәттә. Ләкин әлеге дә баягы Аллаһ Тәгаләнең ниндидер бер рәхмәте, бәлки Закирның әти-әниләре дә биреп торгандыр. Без бер атнадан яшәп киттек. Әни янына Закирны алып кайттым, әти белән янына. Алар үземә генә бәлки каршы булганнардыр, Закир кайткач каршы булмадылар. Никах укыттылар. Ләкин әти белән өметләре акланды дип уйлыйм. Мин әти-әнинең йөзенә кызыллык китермәдем. Закир да һәр вакыт ярдәм итәргә тырышып яши. Шуңа күрә әти-әни әле әни дә бездә, хәзерге вакытта бездә кунакта Закирны үзенең балалары шикелле якын итәләр. Бездә гомумән кияүләр, киленнәр якын үз балаларына караганда. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, әти белән әни бик канәгать. Бергә бер кайчан да кияүләргә сүз әйттермиләр безнең әти-әниләр. Шуңа күрә өметләр аклангандыр дип уйлыйм. Тигезлектә матур итеп яшәргә язсын һәммә кешегә дә. Амин. Закиргә багышланган шигырем бармы шунда? Әлбәттә инде Гөлназ. Исән мин кайттыңмы, эй җаным дим. Һәр көн сине менә шулай каршы алам. Гел янәшә булуыңны теләсәм дә, һәр иртәдә сау бул дип узатып калам.
Көннәр буе урын тапмыйм үз-үземә, аптырагач каләм алам кулыма. Күңелемдәге бар хисемне яшермичә күчерәмен шигыремнең юлына. Көннәр буе исәрләнеп сине көтәм. Ничә киләм телефонга шалтыратмыйм. Сагынсам да тавышыңны сабыр итәм, эшләреңнән бүленмим дип аптыратмыйм. Минем чәем синең өчен һәрчак кайнар. Ашларым да инде минем күптән пешкән. Кызым белән икәүләшеп көтәбез без. Кайчан кайтыр безнең әти диеп эштән. Кайбер көнне син кайтасың бик иртә, кайчакта ни эшеңдер бик соңлыйсың. Елмаюың, сөйләшүең кайчак серле. Әллә инде мине шулай син сыныйсың. Кайчагында булсаң да син еракларда, бер кайчан да син онытма мин әйткәнне. Мин бер көтсәм, кызың сине мең сагына, бер сагынсам, кызың сине мең көткәнне. Шундый матур шигырь. Гөлсә, менә шушы бүгенге халәтеннән күргәндә, син чын мәгънәсендә бәхетле хатын-кыз. Матур түгәрәк гаиләм бар. Кызыгыз үсеп килә. Закирның янында әтиянең исән сау. Һәм шигъриятен, иҗатын гөрләпне ташкын шикелле ургылып тора. Менә шулар мәңгелек булсын. Бәрәкәтле менә булган һәрбер көннең бәрәкәте булсын. Исән имин булып, Алла бирсә, зурлап Никс бинасында синең концертыңны карарга язсын. Һәм алар әлбәттә социаль челтәрләрдә дә, Instagram битләрендә дә күп яктыртылар әле. Алла бирсә, менә шул концерттан соң вәгъдә итеп, без кабат яңа шигырьләрендә китапка кергән шигырьләреңне алып, шушында дөнья студиясендә очрашырбыз дип ышанам. Рәхмәт, Гөлназ. Мин дә үз чиратымда бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүчемне бу дөнья студиясында кунакта булуым белән горурланам. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә шулай һәрвакыт элемтәдә булыйк, һәрвакыт бергә булыйк. Киләчәктә дә үзегезгә дә зурдан-зур уңышлар. Амин. Амин. Күрешеп яшәргә язсын. Амин. Исән сау бул. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта бик күп популяр җырларның авторы, 2 китап авторы, шагыйрә Гөлсә Шахбан булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.